Хәерле көн, Татарстан, хәерле көн, хөрмәтле телевизор караучылар. Бүген 11 март, душәмбе. Студияда сезне мин Эльза Әхмәтҗанова сәламлыйм. Тапшырубызның иҗат төркеме белән бергә шушы мизгелләрдә безнең белән булган һәр тамашачыга иң изге, иң якты теләкләрдә калабыз. Яңа эш атнасы матур, нәтиҗәле үтсен иде. Бүгенге көнгә кереп калган кайбер тарихи вакыйгаларга бергәләп күз салып китик. 1834 елның 11 мартында Россия императоры Николай I тарафыннан гражданнар мундирлары турындагы күрсәтмәсе раслана. Бер үк вакытта император тантаналы көннәрдә патша сараена килү өчен хатын-кыз киеменең тасвирламасын раслый. Шулай итеп, Россия җәмгыятендә беренче рәсми дресс-код барлыкка килә. Бүген Россиядә наркотикларның әйләнешен контрольдә тотучылар һөнәри бәйрәмнәрен билгеләп үтә. Үз тарихында оешма берничә тапкыр исемен үзгәрткән, ләкин аның эшчәнлегенең нигезе үзгәрмәгән. Хезмәт бурычларына наркобизнес белән көрәш, психотроп мәддәләр һәм аларның әйләнешен өлкәсендә контроль, профилактика чаралары керә. Май чабу безнең көннәргә килеп җиткән күп санлы гореф-гадәтләр булган борынгы славян бәйрәме. Бөек пост алдыннан атна дәвамында билгеләп үтелә. Май чабу табигатьнең язгы яңартылуын сөендереп, кышны күңелле озату. Бәйрәмнең төп атрибутлары гадәттәгечә май чабу, күңел ачу, чанада ашу һәм әлбәттә түгәрәк, кайнар, кояш символы булып торган кыймак. Бүген үзен мөселман дип санаган һәрбер кеше өчен олы вакыйга изге Рамазан аеның беренче көне. Рамазан сабырлык ае. Сабырлык өчен Аллаһ җәннәт вәгъдә итә дип әйтелә хәдис шәрифтә. Изге айның әһәмияте турында без дини җырлар авторы Нурфия ханым Халикова белән сөйләшербез. Бүген ул студиябызның кунагы. Хәерле көн, Нурфия ханым, исәнмесез? Хәерле көн, Эльза ханым. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Һәрбер мөселман кешесе өчен Рамазан айы иң көтелгән ай дип әйтсәк тә, бердә ялгыш булмас кебек. Менә безнең иманыбыз ничек сынала икән бу вакытта? Сез бик дөрес сөйлисез. Рамазан айы барча мөселманнар көтеп алган иң олуг айларның берседер. Бу вакытта әлбәттә безнең иманыбыз нык сынала. Чөнки кемдер төшенкелеккә бирелеп, мин ураза тота алмыйм дип ураза тотмаска мөмкин. Ләкин шуңа да карамастан, һәрберебез үзенең көчен җыеп, шушы олуг айда уразаларга кереп, сабырлыкта сыналсак иде. Чөнки һәрбер сабырлык артында җәннәт тора. Җәннәтле булып яшәргә насыйп итсен. Менә ураза дип әйтәбез, ә бит әле бу Рамазан аеның ураза тоту белән генә билгеләнми бу ай, шулай бит. Бу башка яктан да безне сынау дип әйтсәк тә була бит инде. Әдәм баласы ул һәр вакытта сынауда. Беренче чиратта без монда үзебезнең байлыгыбыз белән, рухи байлыгыбыз белән дә, матди байлыгыбыз белән сыналабыз. Чөнки якын тирәдә күпме ятим балалар, ялгызлар, без аларның барысын да кайгыртырга тиешбез. Без үзебезнең ач торуыбыз белән генә түгел, менә якын тирәдәләрне күреп, аларга рәхмәтле, рәхимле булуыбыз белән сыналабыз дип әйтер идем мин. Чөнки аларга садакалар биреп, аларны ошатып, аларга яхшы сүзләр әйтеп, аннары менә бу безнең шушы айда саналган гамәлләребез гамәлгә дә кереп китә. Бу айда гына түгел, гомер буена аларны үз ярдәмебез астында яшәтергә насыйп булсын иде. Менә бу айда бөтен кеше дә ураза тота дип әйтә алмас идем. Чөнки кемдер мөмкинлеге юк, авырып китәргә мөмкин. Кайберәүләр бик нык борчылалар. Менә инде бу айда мин авырып киттем, тота алмыйм дип. Ләкин бит һәрбер эш нияттән тора. Аллаһ Раббыбыз үзе белүче. Аллаһу әгълам. Әгәр дә кемдер тота алмый икән, инде кемдер ашатырга мөмкин, кемгәдер ярдәм итәргә мөмкин. Булар барысы да безнең саваплы гамәлләрдән санала. Шуңа күрә бер дә төшенкелеккә бирәләргә ярамый. Аннары инде сәламәтләнгәннән соң тотырга мөмкин. Ләкин иң дөресе Рамазан аенда шушы 30 көн буена ураза тотуыбыз дөрес булыр. Шуңа күрә Аллаһ Тәгалә һәрбер шабызга сәламәтлек белән бүләкләсен иде. Нурфия ханым, сезнең гаилә дини гаилә. Сез тормыш иптәшегез һәм 4 балагыз, барысы да мөселман дине тотасыз. Балалар ураза тоталармы? Аларга ярыймы һәм ничә яшьтән микән? Менә бу ничек билгеләнә? Аллаһка шөкер, безнең балаларыбыз безнең белән бергә ураза тоталар. Ләкин инде зурлары 18 яшьлек һәм 15 яшьлек кызларыбыз, кечкенәләре әле берсенә 6 яшь, берсенә 2 яшь, алар әлегә ураза тотмыйлар. 6 яшьлек инде аның безнең белән ураза тотам дип, авызлары ачам дип йөри. Без аңа рөхсәт итәбез, ул уен формасында бара инде. Зурлары инде ураза аен көтеп алалар.
Çünkü alarının urazanın temi var diler. Urazanın isti var mene. Urazda koşan kilip işleyin dedip mene şın көңелдән көтәләр. Уразаның яшы дип алар инде бәләк булгач башланды. Шын көңелдән тота башлаулары менә шул 10-11 яшьләрендә башлангандыр дип уйлыйм. Ихластан тоталар. Аллаһка шөкер, Аллаһ Тәгалә кабул итсен. Инде кичкенәләрен дә иманлы итеп үстерергә насыйп булсын. Шулай булсын. Димәк инде менә гаиләдә, дин тумаган гаиләдә дә менә мин шундый гаиләләрне беләм. Балалары ураза тотырга омтылалар, ашыгалар. Димәк, ата-ана бөтен яктан да инде аларны куәтләргә тиешләр. Шулаймы? Тотам дигән балага каршы килергә ярамый. Ләкин шул ук вакытта тотмыйм дигәнне дә инде аны көчләп әйдә тот дип әйтү урынсыз булыр. Чөнки һәрбер кеше үзе теләп килергә тиеш бу эшкә һәм шул вакытта савабы да була бит инде. Уразаны да мәсәлән, кара килдең дә авыр була инде дип көтүгә караганда, ураза килсен иде, мин күпме изге эшләр эшләрем дип көтү күпкә саваплырак, шуңа күрә саваплар эшләргә ашыгыйк. Үзегез дигән иш килдегез. Сез бит мөгаллиме? Белемегез буенча, ничек булды бу? Инде бу елларга күптән шактый вакыт узган, шуңа күрә ул елларны инде сагынып кына искә алабыз. Туй вакытларыннан ук инде уразада, Аллаһка шөкер, дини гаиләдә тәрбияләнеп үстек. Әби бабайлар тәрбиясендә алар инде ураза тоталар, аларның авыз ачкан вакытларын, сәхәр вакытларын хәтерлибез. Җимешләр белән бик тәмле, менә аның бер балалар әйтмешли, нидер теме бар, нидер рәхәтлеге бар бит инде. Аннар инде студентларында, студентлар белән бергә тулай торак шаугыр килә торган иде. Менә мин истә, хәтта гаит вакытларында кыймакларга кадәр пешергән вакытлар булды. Аның белән сыйланып, бер-берең белән инде аның нидер бер күтәренке рухы булган. Бер-беребезне куәтләгәнбез. Инде без аның бөтен дөрестлеген дә белеп бетермәгәнбез инде ураза аеның, ләкин ураза тотырга тиеш дип менә шулай бер рәхәтлеге белән тотканыбыз истә калган. Барыбер да нигезе гаиләдә булып чыга шулай бит. Шуннан килә. Бөтен тәрбия гаиләдән килә бит инде бу. Инде менә алдан әйтеп киткәнчә, сез дини җырлар иҗат итәсез, шигырьләр язасыз, шулай бит. Менә бу талант дип әйтсәк тә була бит инде. Ходай Тәгаләдән киләме? Шигырьләр язуны мин Аллаһ Тәгаләдән дип әйтәрем. Электән язам шигырьләрне. 5нче класстан бирле инде шигырьләр язып киләм. Ильяс белән очраша башлаганнан соң ул минем тормыш иптәшем. Ул әйтә торган, Нурфия, син бердә Аллаһ Тәгалә турында язмыйсың дип. Ул әйтә дип кенә мин аны берничек тә яза башламадым. Ничектер аңа вакыт кирәк булды. Бер вакыт мин гел менә шундый типтагы шигырьләр яза башладым. Аллаһ Тәгалә турында, иман байлыгы, безнең ислам диненең кыйммәтләре турында. Менә хәзер бөтен шигырьләр шундый рухта, ислам диненең кыйммәтләрен яктыртып барам. Аллаһка шөкер. Аллаһ Тәгаләдән барысы да төнле кайчагында йоклап табылмый, торып утырып шигырь язарга мөмкинлекләр бар хәзер. Аллаһка шөкер. Элек бит инде кагаз, ручка тотып йөрүшле. Хәзер инде Аллаһка шөкер. Телефоныңны алдың, язып куйдың. Тамашачыларыбызга да берәр менә бу изге Рамазан аена багышланган берәр шигырьгезне яңгыратып китсәк, миңа калса тапшыруыбызны тагын да рухландырып, матурлап җибәрер идек кебек. Рәхмәт, бик теләп. Рамазан. Иманны уятыр көннәр. Рамазан айы җитте. Бугауда хәзер шайтаннар. Акыл нәфесне җиңде. Изгелек нуры иңәдер сәхәр вакытларында. Уразаларын кабул кыл. Ихластан тотканнарга. Ятимнәргә, ялгызларга читтән карап үтмәгез. Рәхимле ай көннәрендә җәннәт теләр көнебез. Елга бер ул хикмәтлесе, дуа булсын сүзебез. Уразадан курыкмагыз. Көч җиткәнчә түзегез. Менә бу шигъри юллар бүгенгә менә бу тамашачыларыбызга ниндер теләкләр булып яңгырасын, шулай бит? Мин үзем чын күңелдән бөтен мөселманнарга да Аллаһ Тәгалә күңелләребезгә иман байлыгы салып, уразаларыбызны исән-сау үткәрергә насыйп булса дип телисем килә. Чөнки уразалы булсак, намазлы булсак, дуалы булсак, безнең туры юлыбыз җәннәт, ләкин ниятләребез дөрес булырга тиеш. Менә мин дә сезгә карата һәм барлык безне әлеге минутларда карап утыручы тамашачыларга шундый изге теләкләрдә каласым килә. Килеп көнегезне безнең белән башлаганыгыз өчен бик зур рәхмәт сезгә, Нурфия ханым. Очрашып торырга насыйп булсын үзегезгә. Рәхмәт булсын. Алла рәхмәтләр булсын изге теләкләрегез. Иртән торып күзне ачам, күңел намазга дәшә. Хәвефләрдән саклап калып, Коръән бәхет өләшә. Шөкр Алла бездә кабат, хак иманга кайтабыз. Коръән аятләре укып үссен балаларыбыз. Шөкр Алла бездә кабат, хак иманга кайтабыз. Коръән аятләре укып үссен балаларыбыз.
Aşık sinde ikendige Allah ecrin verin. Akşam namazına kadar ülgeytirge ülgür. Şükür Allah bizde kabat hak imanla paytabız. Kur'an ayetleri okup üstün balalarız. Şükür Allah bizde kabat hak imanla paytabız. Kur'an ayetleri okup üstün balalarız. La ilahe illallah Muhammed Resulullah. La ilahe illallah vahdehu la şerike leh. Тормыш бер ұшы янып, күлгә әйләнеп, икенче ұшы шәшәк атып, җимеш бирүче мәңгелек агач. Шәүкәт Галиев. Рамазан айы рухи матурлык, җаннарга яктылык биргән кебек, милли күлмәкләребез дә безне нурлырак итә. Әби-бабаларыбыздан калган мирас буыннан буынга тапшырыла, ә гасырлар аша сакланып калган үрнәкләр коллекционерлар өчен чын хәзинәгә әверелә. Бер караганда яхшы таныш булган калфакның да нинди генә төре юк икән бит. Коллекцияләр җыючы Гөлшат ханым Нигайбәкова үзенең җыентыкларында булган борынгы һәм реконструкцияләнгән калфаклар белән таныштырып, серләрен ачып китер. Сәхифә Татарстан Республикасы рәисе каршындагы татар телен һәм Татарстан Республикасында яшәүче халыклар вәкилләренең туган телләрен саклау, үстерү комиссиясе ярдәме белән гамәлгә ашырылды. Калфак татар хатын-кызының тажы дип әйтәләр. Ул бизәнү әйбердә, күңел байлыгын, кул эшенә булган осталыкны, зәвыкны сыйдырган сәнгать җәүһәре. Калфак турында инде 18-нче гасырларда беренче язылышлар очратырга була. Һәм инде калфакның берничә варианты булган. Беренче варианты ул кызлар киеп йөри торган ак калфак булган. Калфакларны кызлар гына кигән баштан. Аның нигезендә гади генә ак калпак булган. Аның ул калпак турында Николай Иосифович Воробьев та язган, Карл Фукс та язган. Шушындай формадагы ул озын булган, 1,70-80 сантиметрлы. Шундай нечкә ак җипләрдән бәйләнгән, очында чук булган. Һәм инде башка бүкләнеп шулай матур итеп кидергәннәр. Калфакның төп бизәге ука чәчәк дип аталган һәм ул маңгай бәйләүче булган. Менә монда бар сүз чәчәк, бар чәчәк. Чәчәк ул инде үсемлек була. Әмнә а хәрефе аша язсан чәчәк. Ул инде чук дигән сүз була. Ука чәчәк ул менә шундый аерым чуклар дип алтын позумент лентага ука ул алтын яки көмеш лента дигән сүз. Именно шул чәчәк а хәрефе аша ул инде менә ука чәчәк дип атала. Һәм инде аны башка халыкларда да очратырга була. Урысларда да булган, удмуртларда да булган. Хәзерге вакытта крәшеннәрдә һаман сакланып калган ул. Аны яшь кызлар кияүгә чыкканчы кигәннәр. Кыз баланы кияүгә әзерлиләр, бирне әзерлиләр. Аның әнисе үзенең калфагын бирә торган булган. Ие, ул аны үзе белән кияүгә чыкканда ала торган булган. Ул яхшы хәлдә икән бу гаилә. Хатын-кызның калфаклары күбрәк булган иде гади хатын-кызга караганда. Ул аны кешелеккә, урамга, мәсәлән, кунакка кияргә аерым бер калфак булган. Маддиле кешеләр инде, мадди яктан яхшы. Өйдә
үзенең яраткан ире каршында ул бер айрым калфак кигән. Хәзер бит инде менә күлмәкләргә килештереп кию бар, име? Элек тә шулай булган микән? Төсләрне сайлаганнармы, белмисезме бу турыда? Төсләр сайлаганнар. Күлмәкләр күбесенчә беләсезме? Менә яшьләрнең күлмәкләре, мәсәлән, яшь кызларның күлмәкләре, алар ачык төстә һәм үсемлек рәсемнәре алар бик вак булган. Инде олы апайларның күлмәкләре, олы хатын-кызларның аларның шундый зур олы рәсемнәр төшкән булган. Һәм калфакта аның төсенә туры килергә тиеш булган. Бара-тора ак калфак үзгәрә башлаган. Аның урынына трикотаж калфаклар килгән. Аларны инде машина белән бәйләгәннәр. Алар бик нечкә ефәк җептән ясалганнар. Һәм инде аларны бик бай иттереп, төрле чуклар белән. Менә шундый ул ука чәчәк белән һәм ефәкле шигелгән төрле чәчәкләр белән. Аннары сәйлән тимер чыбык шундый канитель формасында ясалган әйберләр белән бик бизәгәннәр. Һәм инде ул трикотаж калфаклар шулай ук 70 сантиметр озынлыгында булганнар. Аннары аларның сызлары булган, шундый кара, шундый зәңгәр төстәге, алар сызмалы трикотаж калфаклар булганнар. Калфакларны ханымнар туташларына кигәнме, әллә инде бәләкәй балаларда киеп йөргәнме, бәләкәй кызларда? Калфакларны бәләкәй кызларга алар инде утыра алган чактан ук кидергәннәр. 7-8 айлык балаларны киеп куйганнар. Инде беразна чәчләре үскәч, 1 яшь ярым, 2 яшьлек кызларга бөтенесенә кидергәннәр. Җә калфак, җә кәтәҗи матур иттереп, ул инде теге инҗиләр белән, сәйләннәр белән бизәлгән. Шундый калфаклар кыз балаларының башларына кидерткәннәр. Безнең йөзебезне, безнең башыбызны бик матур милли калфаклар бизи. Күп кенә кеше бәхәскә керә, чөнки бу бүгенге көнгә туры килми торган татар хатын-кызының бизәнү әйбер дип әйтә. Менә сездән белгеч буларак сорыйсыбыз килә, бу чыннан да шулай микән? Тарих белән нинди бәйләнеш монда? Бу безнең башыбыздагы калфаклар, алар хәзерге заман калфакларына туры килә дип ул дөресек булмас, чөнки алар борынгы калфаклар, элекеге борынгы хатын-кызлар, татар хатын-кызлары шул калфакларны киеп йөргәннәр. Алар тәкъия калфаклар дип атала. Алар шәл астыннан килә торган булганнар. Чәчләрне каплап йөрер өчен туры итеп башның туры өлешенә кия торган булганнар татар хатын-кызлары. Бу инде тормышта булган хатын-кызга да яраган һәм шулык туташларга да ничек? Икесендә дә. Кияүгә чыкмаган булса да ярый ул, кияүгә чыкканнарда кигән булган инде. Менә бу калфак Нырлат районыннан килгән. Бу калфак бер бай кешенең 4нче хатынының калфагы булган. Аның 4 хатыны булган. Ул байны атып үтергәннәр инде кызыл власти килгәч. Хатыннары бөтенесе бергә бер бәләкәй коммуна булып яшәгәннәр гомер буе. 4 хатын да бер-берсенә булышып, балаларын үстерешеп, бергә хуҗалыкларын алып барып, шулай яшәгәннәр. Калфакны
дөрес иттереп киерә дә кирәк бит әле. Аны уң якка бүкләп кигәннәр. Бу инде менә бу мөгез калфак, яисә бияләй калфак, йомшак калфакларны. Ышына бер ыргак булган инде аның, шул ыргак белән чәчкә каптырып куйганнар. Аның сыры нәрсәдә? Аның сыры бар. Коръән буенча безнең уң җилкәбездә фәрештә утыра. Ул безнең бөтен күркәм эшләребезне язып бара. Шуңа күрә калфак фәрештә алдына үзенең башын ия. Бүген без Гөлшат ханым Нагайбәкованың шәхси коллекциясына сакланган кайбер әйберләр белән таныштык һәм аларның хәтта серләрен ача алдык. Ә сезнең әби-бабалардан калган ядкәрләр нинди серләр саклый икән? Серле хәзинә сәхифәсендә халкыбызның борынгы милли бизәнү әйберләре белән таныштыруны дәвам итәрбез. Ә бүгенгә шулар, тоткан уразалар кабул булып, Рамазан айы мөбарәк булсын дигән теләкләрдә мин Эльза Әхмәтҗанова сезнең белән иртәгә кадәр саубуллашам. Исән, имин булыгыз.